Республика фермерлары кәбістенің соң үлгірі тұрған сортларын жиярға кірішті. Ел құры келсе де яшілшәнің уңышы яқшы. Мұңа заманша технологиялар болышқан Буа районынан репортаж. Буа районы хуҗалыкларында кәбестәнең соң өлгерә торган сортларын җыялар. Быел кәбестә үстерү өчен табигать шартлары уңайсыз булса да, крестьян фермер хуҗалыклары сугарылу мәйданнарда яхшы уңыш үстерде. Кәбестә уңышын туктаусыз җыябыз. Яңгырлар башланганчы, коры көндәрдә уңышны җыеп, урнаштырып бетерергә тырышабыз. Ә монда кәбестә мәйданы зур түгел, 2 гектар гына. Ире күчәннәр дә багракларда күренә. Уңыш начар түгел. Кәбестә уңышы яхшы. Кайберләре 10-12 килограммга кадәр җитә. Яңгырлар булмаса да, кәбестәләр сусыл мул. Буа районында иртә, уртача срокlarda һәм соң өлгерә торган кәбестәләрне үстерәләр. Иртә өлгергән кәбестә уңышын җәй көнне үк сатканнар. Фермер Айрат Сабирҗанов дым җитмәү шартларында да яхшы уңыш үстергән. Сыек ошамалар белән яшелчәләрне яфрактан тукландырдык. Башта кырлык сәбәпле яфрак җибәрә алмыйча утырдылар. Ашагач ныгыдылар. Кәбестәне җыеп алганнан соң складларга урнаштыралар. Соңрак килешү нигезендә сәүдә урыннарына озаталар. Кәбестәне сортына карап, килосын якынча 17-18 сумга саталар. Фанис Мөхәммәтов, Камилә Мусина, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы.